яңа айтуғаш, иске ойны нәрсе эшләтәләр соң дип сорағаш, Хуҗа Насретдиннән, ул булай дигән. Ваклап, менә шушыны ясыйлар дип җавап биргән ул. Менә ваклыйлар да менә шушы ойны һәм килеп чыга. Туры килгәнен әйтеп карыйм үзең. Әйдәлер истем. Белеп әйтүем түгел, басма. Балчык түгел инде. Булай туры килеп кин. Рөстәм. Без Йылдыз. Дөрес. Бunda mantık barışmasam. Балчыкта туры килә йөрсте. Рөстәм ул җирдәрәк калды. Без күккәрәк күтәрелик. Мин бит авар. Biz ay turunda yaşayabız. Demek şu tireden izleyimiz. Yıldız. Cevabı dürüst bal sizniki. Жир тирәсендә дип әйтәндә мин йылдыз булып караганым юк. Менә безнең Эльвира Йылдыз, шуңа күрә ул белгәндер инде бу сезнәме? Йылдыз Эльвира. Мөхтәрәм тамашачылар, 11 декабрь 18:00 Болгар радиосы Милли музыкаль премиясе 9-нчы тапкыр оештырыла һәм без сезнең белән бергәләп бу чараны онлайн карыйбыз. ТНВ каналыннан, ТНВ Планета каналыннан һәм шулай ук YouTube каналлардан күзәтәбез. Бушлай бирелә торган нәрсә. Бушлай. Сездә дә бар, бездә дә бар. Сезнең тапшыруларда да бар, безнең тапшыруларда да бар. Илфар басты беренче тимәгә. Сәлам. Бушлай бирелә торган нәрсә, Рөстәм? Бүләк. Бүләк әлбәттә. Җавабыгыз бар. Сезнеке. Шушы форсаттан файдаланып, гаиләмә, әти-әниемә, дусларыма сәлам әйтәм. Әнисе, жуынатыр, бергә киптерербез. Рәхмәт.